Җир-су хайваннары исеменнән үк күренгәнчә, коры җирдә дә, суда да яшиләр. Икенче төрле аларны амфибияләр дип атыйлар. Әйдә әле, аларны бергәләп өйрәник. Күр әле, бу нәрсә икән? Бака. Дөрес. Ә монысы сиңа танышмы? Юк. Бу тритон. Кабатла. Тритон. Афәрин. Ә монысы? Гөберле бака. Нәкъ шулай. Ә монысы нәрсә? Әйтә аласыңмы? Бу саламандра. Дөрес. Коры җирдә тереклек итүгә яхшырак җайлашкан хайваннар рептилияләр, яисә сөйрәлүчеләр. Әйдә әле, аларны да өйрәник. Бу нәрсә? Ташбака. Нәкъ шулай. Лунтикка охшаган. Бу нәрсә икән? Бу бит акселотль. Дөрес, әфәрин. Ә монысы сиңа танышмы? Әйе, бу елан. Дөрес. Бу варан, кабатла. Варан. Нәкъ шулай. Ә бу нәрсә? Крокодил. Афәрин, дөрес. Кара әле, бу хайван төсләрен үзгәртә белә. Мин беләм, бу бит хамелеон. Искиткеч. Ә монысы? Кәлтә. Бик дөрес. Син барысын да дөрес әйттең. Афәрин.